Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Зөлфия, син нәрсә эшлисең? Син нәрсә турында сөйлисең, Алмаз? Ничек инде нәрсә турында, Зөлфия? Тапшыру бит башлана. Ник шуңа менә килеп җиттем бит инде, Алмаз. Юк, Зөлфия, син бит син бит соңга калдың, Зөлфия. Дуслар, бу күренеш юкка гына түгел. Бүген зур бәйрәм. Ләкин инде начар уйнаучылар көне дип уйлый күрмәгез. Бүген Бөтендөнья театр көне. Һәм шул уңайдан без барлык театрга йөрергә яратучыларны. Актерлар, режиссерлар. Һәм шулай ук барлык театрны яратучыларны, театрны хөрмәт итүчеләрне бүген бәйрәм белән котлый Алмаз. Һәм Зөлфия. Без башлыйбыз. Я, Зөлфия, ну син вот чыннан да соңга калдың. Ну, биш минутка гына бит инде, Алмаз. 5 минут булмый инде ул. Бөтендөнья театр көне 1961 елда Халыкара театр институтының тугызынчы конгрессы тарафыннан билгеләнә һәм ел саен 27 нче мартта билгеләп үтелә. Халыкара театр көне, сәхнә осталарының һәм театрның барлык хезмәткәрләренең бәйрәме генә түгел, бу безнең бәйрәмебез, миллионлаган битараф булмаган тамашачылар бәйрәме. Хәтерләсәгез, тормыш ул бит театр. Ә без, аның актерлары. Эх, гомерләр тиз үтә дип болай гына әйтмиләр икән. Япь-яшь булып кереп киткән идем шул бүлмәгә, инде менә шундый булып чыктым. Эх, үтә гомерләр. Театр йөзләгән еллар яшәсә дә, без бүген дә тормышыбызны спектакльләрсез күз алдына китерә алмыйбыз. Ә Яшьләр тукталышы театрга аеруча гашыйк. Артистлар, режиссерлар һәм театр сәхнәсе. Хәзер кытыклап бетерәм мин сине! И ы ө ә а ы ө у ү. И ы ө ә а ы ө у ү. Юк, юк, мин спектакльләр яратмыйм диергә ашыкмагыз. Димәк, Зөлфия, бүген бәйрәм. Әйе, нәкъ шулай. Ниләр генә эшләп бетерербез икән инде бүген? Ник алай дисең, Алмаз? Ниләр эшләп бетерербез икән инде бүген? Ник алай дисең, Алмаз? Ничек инде ник алай дисең? Менә бүген бит театр көне, ул бит актерлар, эмоцияләр һәм башкалар. Монысы бик дөрес, ләкин атна дәвамында безнең яшьләр өчен мөһим булган күп кенә чаралар булып тора. Яңа клуб ачтылармы әллә? Клуб инде, яшьләр президент сайлады. Президент. Нәкъ шуны? Нәкъ аны түгел инде, ә яшьләрнең үз президентын. Ягъни студентлар лигасының яңа президентын. Ярар, дуслар, сез дә бер нәрсә дә аңламасагыз, инде алдагы сюжетны карыйк. Бүген Уникс концертлар залында Татарстан Республикасы Студентлар лигасы төбәк иҗтимагый оешмасы конференциясен уздыру өчен Татарстанның барлык белем бирү оешмалары студентларын җыйды. Конференциянең төп максаты оешманың чираттагы президентын сайлау һәм алга таба эшләү өчен вектор кую. Президиумда үзләре кайчандыр бу хәрәкәтне башлап җибәргән җитәкчеләр Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Марат Бариев, Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре буенча министрының беренче урынбасары Тимур Сөләйманов һәм Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрының беренче урынбасары Андрей Поминов та бар иде. Мы можем начать работу конференции. И прошу голосовать поднятием руки, кто за то, чтобы начать работу конференцию Лиги студентов Республики Татарстан. Кто за? Конференциянең иң җаваплы һәм дулкынландыргыч мизгеле ниһаять Татарстан Республикасы Студентлар лигасы президенты постына кандидатлар сайлап алу кампаниясен тәкъдим итү вакыты җитте. Бүген әлеге постка ике кандидат бар. КФУның магистратура студенты Даниил Шийко һәм КФУ аспиранты Руфат Киямов. Бу чираттагы тарихи вакыйга, аның нинди булачагы студентларның үз кулында. Меня зовут Данил Шико, я являюсь кандидатом в президенты Лиги студентов Республики Татарстан. Говоря о себе и о своей работе в организации, я могу сказать, что прошел полный кадровый путь. От члена президиума, школы вице-президентов, и на данный момент являюсь первым вице-президентом организации. Һәм көтелмәгән прецедент, Руфат Киямов бары тик 5 тавыш аерма белән җиңеп чыга. Әмма сайлау тәртибе буенча җиңүче өчен сайлаучыларның өчтән ике өлеше тавыш бирергә тиеш. Сайлау өченче кат үткәрелде. Ләкин тавыш бирүчеләр үз фикерләрен үзгәртергә теләми, һәрбересе үз кандидаты өчен ахырга кадәр җан атты. Бер сәгать тавыш бирүдән соң Даниил Шико үз мандатын да Руфат өчен күтәрде. Бары тик шуннан соң гына сайлау ябык дип игълан ителде. Чыннан да авыр үтте сайлау. Һәм дә инде мин бәхетле, студентлар үзенең шулай сүзен әйтеп, да, президент буларак киләчәк икенче елда президент буларак эшләячәк өчен бик зур рәхмәтле. Без шул ук направлениеләр, шул ук юнәлешләрне тагын да ныгытырбыз. Һәм дә инде бүтән юнәлешләрдә, ул да булса студентлар тулай йортларында һәм дә инде транспорт сорауларын тагын да каты иттереп, да, газга басып һәм эшләячәк башлыйбыз. Только что прошли выборы, и они действительно были равноправные, и была такая тяжелая борьба, несколько раз переголосовывали. Но в конце ты сам вышел с речью и сказал, что ну, давайте уже примем решение, и сказал, что согласен с мнением большинства, хотя разрыв был совсем небольшой. Почему было принято это решение? Может быть, вот некоторые люди, которые сейчас сидели и голосовали за себя, приняли это даже как некоторую обиду, а ты как будто сам решил отдать свою победу. Угу. У нас есть закрепленный регламент выборов. И когда мы переголосовывали много раз, как вы сказали, это мы просто уже утверждали решение. Мы не выбирали нового президента, не переголосовывали за президента, мы просто выбирали. И 10, 20, 30 минут мы сидим и просто принимаем одно решение, которое уже есть. Да, решение уже произведено. И я подумал о том, что в любом случае все, что я писал в своей программе, все, что я выступал, и то комьюнити, которое сейчас есть вокруг меня, уверен, что мы будем это делать. Будем вершить крутые вещи, классные дела, полезные для студентов. Поэтому здесь нету победы, нет поражения. Здесь есть идея и мысль, и пути ее реализации. Бүген без студентлар лигасының якындагы 2 елдагы эшчәнлеге нинди булачагын билгеләдек. Үз артыннан башкаларны да ияртергә сәләтле лидерны сайладык һәм студентлар эшчәнлегенең юнәлешләре буенча йомгак ясадык. Зөлфия, беләсеңме, актерларга нәрсә җиңел бирелә? Нәрсә инде? Алар эмоцияләргә биреләләр. Берәү дә чикләми аларны. Ничек инде? Менә алар кирәкле вакытта кычкырып та җибәрә алалар, елап та җибәрә алалар. Ә кешеләр инде аларга ул бит актер дип кенә эндәшә. Һәм синеңчә бу җиңелме инде? Әлбәттә җиңел инде. Бәлки театр һәм кино актерларына шулайдыр инде. Тагын нинди актерлар бар соң? Бетте бит инде. Эх, Алмаз, ә курчак театр актерлары? Ә, курчак. Аларга эмоция нәрсәгә? Әйдә, бер нәрсә дә аңламасаң, без сүзне тизрәк ачыклар өчен Гөлназга бирик. Монда мин дә нәкъ шушы малай шикелле искиткеч бәхетле булып басып торам, чөнки әкияттә бөтен хыяллар да чынга аша. Ә мин сезне бүген хыялларга чынга ашарга мөмкинлек бирүче бер актриса белән таныштырам. Әйдәгез, киттек! Таныш булыгыз, Татар дәүләт әкият курчак театры артисты Ләйсән Миннәхмәтова. Тумышы белән Сарман районыннан. Хәзерге вакытта Казан дәүләт мәдәният институтында режиссер һөнәрен үзләштерә. Спектакль вакытында еларга да, көләргә дә туры килә. Сиңа төрле эмоцияләр белән эшләү кыен түгелме? Кыен? Минемчә, кыен димәс идем мин. Кызыклы дияр идем. Һәрбер курчакның үз тормышы, спектакльгә кадәр булган тарихы, син аны, әлбәттә, башыңда уйлап табасың. Шлейф роле дип атыйк инде. Шуның белән сәхнәгә чыгасың. Сәхнәгә чыкканда инде нәрсә уйлавыңны әйтеп чыгарга кирәк. Ролеңне дә син инде белеп, шул образга кереп, 5 яшьлек кыз икән, 5 яшьлек кыз булып уйныйсың. Әлбәттә, образдан вакытында чыга да белергә кирәк. Үзең булып калу мөһим безнең дөньяда. Синең башка актерлар арасында тормышыңа йогынты ясаган кеше бармы? 7 яшендә без әни белән санаторийга ял итәргә баргач, Шәүкәт Биктимиров белән таныштык. Шул көнне ул миңа Әлмәндәр амәнәте дигән китап бүләк итте һәм шулай язып калдырды. Туган телен бишлегә генә белгән Ләйсән кызыма изге теләкләр белән Әлмәндәр бабам. Мин бүгенге көндә Әлдермештән Әлмәндәр спектаклендә Гөлфирә һәм Йөзембикә ролен башкарам. Бу, минемчә, нәкъ шул язмыштыр инде. Синең курчакларың арасында үзеңнең күңелеңә якын булган берәрсе бармы? Әйе, Гөлназ, алар күп. Әйдә, мин сиңа аларны күрсәтәм. Әйдә, киттек. Киттек! Иң яраткан курчагым шушы гына диергә ярамый икән. Ник? Чөнки калганнары үпкәли. Ләкин менә күп кенә очракта, күп кенә тамашачылар бу курчак сиңа охшаган диләр, дигәннәре бар. Зәйнәп тыпырдык спектакленнән. Менә аның аяклары да шулай йөри. Башы, күзе, күзен бу кул йөртә. Димәк, син һәрвакыт хәрәкәттә, параллель рәвештә кулы белән эшлисең, кулыңны алмаштырып бу кулың белән эшлисең, җырлыйсың. Тыпыр, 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 тыпырдык. Бу курчак безнең Әлдермештән Әлмәндәр. Дәү бабай! Сәлам! Дәү бабай, мин кайттым! Бу курчакны ике кеше йөртә. Менә, менә бу кулыңа ки әле. Бу кулыңа ки. Әйе. Әйе, син менә бу кулың белән аның гәүдәсен тотасың. Димәк, без синең белән бер тавыштан суларга тиеш. Менә мин сөйләшәм, чөнки мин башын йөртәм. Ләкин без ике составка бүленәбез икән, син башын йөртәчәксең. Эй, кит! Юл өстендә утырма. Суга төртеп төшерермен. Шулайрак сөйләшә. Тотып карый аласың. Бу Һәркемнең үз тавышы бар, име? Әлбәттә. Менә бу кулың белән. Аста, менә астан әйе, менә шушындый конструкция. Аңа кул әйе. Тотасың. Әле мондый актриса булыр өчен бик көчле дә булырга кирәк. Әлбәттә, бу бик бу иң авыр, минем иң авыр курчакларымнан берсе. Монсы басып йөри торган курчак, монсы тростевой курчак, бу планшетный курчак дип атала, планшет курчак. Ага, димәк, моның менә берничә шундый селкенә торган өлешләре бар. Дөресен генә әйткәндә, мондый бәләкәй курчакларны алты кеше дә йөртергә мөмкин. Ого. Ләкин бу курчакны ике кеше йөртә. Димәк, Ике кеше, бер кеше аякта, бер кеше кулда һәм башта була инде. Бу курчакларга чын-чынлап сокланып һәм таң калып торам, Ләйсән, кара нинди матурлар. Менә Әлфия апа аеруча бик күңелемә якын килде инде. Карагыз әле сез аны нинди матур. Чыннан да, Гөлназ, курчакларның үзенә хас тавышы, үзенә хас холкы. Менә күрәсезме, Әлфия апа әйтә, тапшыруны алга таба дәвам итәргә кирәк, ди. Чыннан да шулай. Дәвам итик. Әйдәгез, дәвам итәбез. Пока-пока! Зөлфия, чыннан да, курчак белән идарә итсәң дә, эмоцияләргә бирелә белү кирәк икән. Әлбәттә, ләкин эмоцияләргә бирелергә генә түгел, ә тамашачыга табигый эмоцияләр күрсәтергә кирәк, алар сиңа ышансын өчен. Әйе, һәм инде алар моның өчен бик озак өйрәнәләр икән. Ләкин русча әйткән. Ләкин русча әйткәндә, оно того стоит. Чөнки һәр актер өчен иң мөхиме, тамашачының мәхәббәтен яулау. Әлбәттә, кыскасы, моңа ирешү өчен. Үз эшенең остасы булырга кирәк. Нәкъ менә безнең алдагы видеоязманың геройлары сыман. Сәлам, дуслар! Хоккей нәрсә икәнен без инде беләбез. Ә флорбол нәрсә икәнен беләсезме? Мин дә белми идем һәм бүген белдем. Сезгә дә күрсәтәчәкмен. Казанда күптән түгел флорбол буенча Алтын кәшәкә 2021 Бөтенроссия балалар-яшүсмерләр турниры узды. Турнирда Россиянең 13 регионнан 64 команда катнашты. Командалар составында 8 яшьтән алып 15 яшькә кадәр кызлар һәм малайлар керә. Ничә ел уйныйсың инде? Ике ел. Ике ел, әйме? Менә бу бит инде егетләр өчен түгелме соң? Анда егетләр дә уйный, кызлар да. Ну, син барыбер инде шундый егетләр белән ярата торган кыздыр йөрергә, әйме? Авыр уйнаргамы? Ну, бик җиңел түгел, но бераз авыррак. Нәрсә яратасың менә гол булгач яратасың инде, әйме син? Нинди момент ошый сиңа? Гол кертергә, әйбәт паслар бирергә. Паслар яратасың, әйме бирергә. Ә менә мине уйната бел, э, уйнарга өйрәтәсеңме әзрәк кенә булса да, әйдә әле. Өйрә, менә монда безнең ике клюшка. Так, монда. Специальный клюшкалар алар хоккейда гына кебек түгел, алар җиңел. Һәм менә шундый туп. Шарик әйтсәк тә була микән инде. Нишлибез, әйдә, өйрәт мине. Минем уң хват, сезнеке сул. Димәк, менә бу әйбере менә алай булырга тиеш инде. Ага. Әйдә, хәзер импровизационный ворота ясыйбыз, әйме? Алкалар ясыйбыз. Синең менә тегендә мин э, кертсәм, ул гол була. Син миңа менә монда кертсәң, ул гол була. Әйдә уйныйбыз. Бу бик тиз булды. Мине командага аласызмы? Все, мин инде ха опытный флорболщик булам инде. Нәрсә соң ул флорбол? Ә ул туплы хоккей төрләре гаиләсеннән командалы спорт төре. Ябык биналарда каты идәндә пластик туп белән уйнала. Махсус кәшәкә белән бәрелә. Уенның максаты көндәш капкасына туп кертү. Ә инде хәзер минем янымда флорбол буенча тренер басып тора. Флорболга ничек килеп җиттең син? Дуслар яшкәннәр һәм мин риза бирдем дә шуңа. Шуңа күрә. Шулай җиңел монда эләгергәме инде? Юк, авыр. Үзеңне күрсәтергә кирәк, барыбер үзеңнең способностьларны. Ә синең менә флорболга хәтле нәрсә белән шөгыльләнә идең? Мин хоккей уйныйм элекке дә. Ну, әле дә уйныйм. Хоккей. Менә хоккей бит инде. Хоккей с шайбой. Әйе, хоккей бит инде ул э, бик охшаш. Әйе, әйе. Шуңа күрә сиңа җиңел булгандыр инде, әйме? Ну, бик җиңел түгел, барыбер монда авыррак, күп чабырга кирәк, конькида. Шуып кына йөрисең, ә монда гел чабып йөрергә. Ә ничек менә тренер, сиңа ошыймы тренер булырга менә? Әйе, бик ошый, мин бик балалар белән эшләргә яратам. Вдохновляюсь менә шулай балалар белән эшләп. Ярар, синең кызларыңа, синең кызлар командасы, әйме? Әйе. Бүген уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, бик зур. Бүгенге командалар җиңсеннәр өчен талисманнар монда. Һәм без Уңышлар телибез, давайте бишле, безнекеләр җиңсеннәр өчен, давайте. Бөтен Россия турнирына хәтле Казан мәктәпләре арасында флорбол буенча ярышлар узды һәм җиңүчеләрне турнирның рәсми ачылышы вакытында бүләкләделәр. Ә инде кем бөтен Россия турнирында җиңәчәк икәнен соңрак белә алырбыз. Әлегә катнашучыларга уңышлар теләп калабыз. Зөлфия, беләсеңме, бу спортчылар шундый кечкенә һәм инде шул ук вакытта шундый профессионаллар. Әлбәттә, моңа беләсеңме нәрсә ярдәм итә? Э, режим? Юк. Дөрес туклану. Юк. Бераз гына әйдә теге ярдәм итеп җибәрәм. Бүгенге тапшыру тематикасы белән бәйле, актерлар белән. Ә, эмоцияләр. Юк, инде тренировкалар. Нинди тренировка, Зөлфия? Бу бит актерлар турында сөйлибез бит без. Ник алмас? Аларга да зур сәхнәгә чыгар алдыннан тренировкалар ясарга кирәк. Һәм ничек уза инде алар? Актер булырга теләүчеләр махсус көллиятләрдә, университетларда белем ала һәм менә нәкъ шунда өйрәнү өчен театрларда беренче тамашаларын куялар да инде. Кызык икән. Хәзер күрәсе килә бит инде, Зөлфия. Алмаз болай бик сорагач инде. Әйдә, мин сиңа аны алдагы видеосында күрсәтәм. Казан театр көллияте өч көн дәвамына чып-чын театр дөньясына әверелде. Биредә Про театр төбәкара кече формалар фестиваль лабораториясе узды. Оештыру һәрхәлдә җиңелләрдән түгел. Шуңа күрә иң элек оештыручыларга рәхмәтебезне белдерәсебез килә. Көннәрен, төннәрен йокламый. Ул бит әле Министерство образования, Министерство культуры белән берлектә эшләнә торган эш. Менә без фестиваль уздырыйк әле һәм чакырыйк әле кунакларны гына. Андый фикер белән яшәү аз димәкче булам. Һәм бу фестиваль Искиткеч фестиваль. Биредә Казан театраль көллияте генә түгел, әле бит бу берлектә кунаклар буларак монда катнашалар, бу фестивальдә катнашалар. Иркутскидан килгән театраль училище, шулай ук Түбән Новгородтан, Алабуга шәһәреннән. Мин юкка гына мондый хәрәкәтләр ясамыйм, чөнки быелгы фестивальнең тематикасы да пластика һәм хәрәкәт икән. Фестиваль кысаларында студентлар өчен ГИТИС Россия театр сәнгате институты режиссер, хореографы Сергей Землянский пластика буенча остаханә оештырды. Ул үзенең фестивальдә булган хис-кичерешләре белән уртаклашты. На самом деле такие двоякие э, ощущения, как э, и в позитивном, так и в негативном. Как бы это нормально, в этом и есть, наверное, суть как бы развития, суть какого-то творчества и жизни в целом, да. То есть э, есть куда стремиться, но и есть э, чем вдохновляться, кем вдохновляться. Фестивальдә катнашучы Түбән Новгород, Иркутск шәһәрләре үз куелышларын онлайн режимда күрсәтте. Һәм бу сәнгатькә чикләр юк дигәнне аңлата. Ә безгә исә Казан театр көллияте студентлары спектаклен күрү бәхете елмайды. Хавашна хи-хи-ха-ха. Килегез үзегез монда. Килмәгез, килмәгез. Килмәгез, не надо. Курма. Бүген сезнең шы өйрәнү театрында инде шундый зур бәйрәм дип әйтсәк тә була, инде фестиваль уза. Нинди сезнең шы фестивальдән нинди хатирәләр калачак, гомумән, ничек уза ул? Бик шәп узачак, мин шулай думаю. Бу спектакльгә без бик күп әзерләндек, бик озак әзерләндек. Бер ел. Бер ел әзерләндек. Бер ел. Әйе. Потому что әйбергә эләктек карантинга инде. Моны язды Италия драматургы Карло Гальдони. Слуга двух господ. Ике хуҗаның хезмәтчесе инде. Это не я. Син декорацияне ватты, син шуны беләсеңме? Аны мин ясадым ич. Син нишлисең, менә нәрсәгә болар кирәк безгә? Кулисы натягиваю. Нәрсәгә кирәк инде кулисы натягивать итәргә? Матур торырга тиеш ич инде. Матур торамы соң? Әйт, теге яктан чыгып карыйк. Ну, вдруг матур тормыйдыр. Матур ич. Так, э, тамашачылар, менә монда Сережа килә әле монда. Менә хәзер оцениваем. Менә монда күрсәт, менә монда безнең тамашачыларга күрсәт. Ничек яхшы натягивать ителгән. Син бүген әлеге спектакльдә нинди роль башкарасың? Баш роль ул Труфальдино. Ул ялкау кеше. Сиңа туры киләме бу? Әйе. Миңа да. Ул ашарга ярата. Мин дә. Эшләргә яратмый. Мин, ага. Без шундый туры киләбез бер-беребезгә. Мин Флоринда ролен башкарам. Төп роль һәм Синдә төп роль. Әйе, миндә һәм бер-ике кешедә. Аннан соң мим. Мимнар ул алып баручы спектакльне. Без шулай дип ясадык. Анда спектакльдә мимнар юк. Ну, безнең мастер шулай менә. Синең өчен махсус роль уйлап тапты. Юк инде, без, э, без берничә мимнар. Минем роль, э, роль Кларичи. Кем ул? Ул э, бай мин бай әтинең кызы булып чыга инде. Бу Бригелла, мин кунакханә тотам. Директор шикелле инде. Вот. Карантинда банкротка чыкмадымы кунакханәң? Юк. Сез җырлыйсыз да бу бу спектакльдә? Бу музыкаль дип әйтсәк тә була. Бер җырлыйбыз да гына өзек ярыймы? Quando sono solo sogno ti manca la Si lo so e luce luce no la stranza codo manca sola Sei noche sei tu carve copas Ярар, мин кыска гына дигән идем. Рәхмәт. Ничек сезнең менә бу фестивальгә, шушы спектакльгә әзерлек, репетицияләр узды? Иң авыры нәрсә иде репетицияләрдә? Иң авыры иртәннән алып, менә мин бүген сәгать биштә тордым. Иртәнге иртәнге алтыдан алып сәгать менә хәзерге вакытка кадәр репетиция барды. Болай һәр көнне иртәннән алып кичкә кадәр шулай кайберчакны йоклап та кала идек. Училищебызда. Әйе. Сезне ашаталармы соң? Үзебез инде. Шуңа ябыгып беткән инде. Шуннан. Менә шундый ул театр. Көлдерә дә, елата да, үзенә гашыйк та итә. Зөлфия Хәсәнова, Сергей Малыгин махсус Яшьләр тукталышы өчен. Зөлфия, миңа бик ошады бу. Ошаса, бәлки, син дә актерлар рәтенә кушылырсың. О, дөрес. Менә киләсе елга, Алла бирса, син дә мине инде бу һөнәри бәйрәм белән котларсың. Нинди бәйрәм инде тагын? Театр көне белән, бәлки мин дә икенче елга актер булырмын. Ярар, бар, кит, актер бул алайса. Ярар инде, кая китим инде мин яшь түктән сезне калдырып. Дөресрәге, бездән башка син кемгә кирәк? Нәрсәсе? Әйдә, дусларны бәйрәм белән котла дим. Дөрес. Дуслар, театр көне белән сезне. Әйдә, театральләрчә саубуллашыйк әле. Әйдәме? Дуслар, сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Сезнең белән Алмаз. Һәм Зөлфия иде. Хуш, хуш. Все. Ягымлы җәй артыннан салкын кыш килсә дә, Бие дустым, туктама, туктама бер дә, Тавышыңны ишетеп күршеләр менсә дә.